Әлеге бәйге моннан берничә ел элек Саратов өлкәсе кысаларында гына башланган булса, быел ул үз мәйданына Дагыстан, Татарстан, Мәскәү, Донецк, Саратов, Пенза якларыннан дистәләгән кыз баланы җыйды. Бәйгедә катнашучыларга Россия Диния нәзарәте рәисе мөфти Раул Гайнетдинның сәлам тәбрикләвен Мөнир хәзрәт Биюсов җиткерде. От имени духовного управления Саратов шәһәрендә 3нче тапкыр уздырылучы әлеге изге бәйге Идел буе төбәкләренең генә түгел, башка төбәкләрдән дә дистәләгән кызларыбызны бер мәйданга җыю белән дә мөһим. Саратов өлкәсе мөфтие Мөкаддәс хәзрәт Бибарсовны Россия мөселманнары ислам дине буенча байтак хезмәтләр, китаплар авторы һәм галим буларак кына түгел, гадәти булмаган ил күләм чаралар уздыручы шәхес буларак та беләләр. Коръән укучы кызларның бүгенге бәйгесе дә шуларның берсе. Без бүгенге бәйгене чираклы рәвештә генә танылган меценат Эдуард Хаҗи Ганиев истәлегенә багышлап уздырмыйбыз. Ул үзе исән чакта ук хәләл акчасына мәчетләр зитте, бик күп кешеләрне хаҗга җибәрде. Мондый төр ярышның Саратов дәүләт консерваториясендә узуы очраклы түгел. Бирдә зак еллардан бирле ислам һәм православие мәдәниятен өйрәнү үзәге эшләп килә. Благодаря такому конкурсу Әлеге үзәк эшли башлаган көннән бирле анда укырга теләүчеләр саны ел саен арта бара. Анда Саратовтан гына түгел, Идел буе төбәкләреннән дә бик күп студентлар белем ала. Изге Коръәнне укучы кыз балалар ике номинациядә ярышты. Беренчелекне Татарстаннан Сәлсәбил Хәнәфиева алды, икенче һәм өченче урыннарны Мәскәүдән һәм Дагыстаннан килгән туташлар бүлеште. Мин шуны әйтер идем, Коръәннең көнгә бер генә аятын яисә сүрәсен укысаң да файдалы, чөнки ул яшәүгә юл күрсәтә. Коръән белән һәр шәкәнәшә булырга кирәк. Конкурс кысаларында умра хаҗ кылу өчен юллама да уйнатылды. Ул Саратов шәһәреннән Наргизә Баймукаевага насыйп булды. Саратов өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.